барыгызны да шундай матур яз бәйрәме белән, Масленица белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бүген инде без кышны озатабыз, язны каршылыйбыз бергәләп. Әле кышның бик китәсе килми әле салкын көннәр. Быел инде кыш үзен күрсәтте, салкын көннәре белән дә, кары белән дә. Без Аллага шөкер, аңа инде түздек, эшләдек. Һәм бүгенге көндә менә матур итеп язны каршы алабыз. Менә бик зур рәхмәт выставкалар белән килгәннәр, шундый күргәзмә белән килгәннәр, авылларыбыз, шулай ук инде авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә бик зур рәхмәт, бик яхшы ярмарка оештырганнар. Шуңа күрә менә бик зур рәхмәт авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә, алар җитәкчеләренә, язгы эшләренә әзерләнәләр. Инде бер ай вакыт калып бара. Шуңа күрә аларга рәхмәт әйтеп уңышлар телик әле авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә, авыл халкына. Һәм инде менә монда культура хезмәткәрләре, мәгариф өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләребез бик матур итеп әзерләнеп килгәннәр. Аларга да бик зур рәхмәт әйтик әле, шулай килгәннәр өчен. Бәйрәмне көтеп ала, сагынганнар. Шуңа күрә барыгызны да матур бәйрәмнәр белән икенче елга инде, икенче атнага Нәүрүз бәйрәмен үткәрәбез, Алла бирсә. Шундый ук ярмарка булачак, ансы инде Шифа кырыенда ел сайын үткәрәбез, чакырабыз сезне шушы матур бәйрәмнәребезгә. Всех поздравляю с праздником, с Масленицей, дорогие ознакаевцы, дорогие гости нашего города. От всей души поздравляю, желаю крепкого здоровья, удачи, успехов, не болейте, берегите себя, берегите своих близких. С праздником бәйрәм белән, бәйрәмнәр белән, хөрмәтле ознакайлар, исән сау гына бергә матур итеп эшләргә, матур итеп яшәргә язсын. Договорились, начнем на счет 3. Итак, готовы, разминаем ротики. Раз, два, три. Отведать вкусных, пышных. Кто же первым справится с этим заданием? Кто же нас станет чемпионом по поеданию блинчиков? Молодцы! Присоединяйтесь, друзья! Давай! Сығылып тұра үстелер Үмбәдие вақ бәліштің башқа өтмей кешелер Самауары шыжлап тұр Әзір бұлыр шейлер Әлі